Керек. Ансыда Якларга, сакларга. не күрсәтә, кичәле укытучысы Ван Дам дип Инстаграмга төшергән. Безнең Рамил Ван Дам дип. Чөнки аның растяжкасы бик көчле. Менә бер ел эчендә шушы шпагатка да утырды, и кичә инде теге турникка аягын куеп, шулай итеп иң узак торучы егетләрнең берсе булган һәм иң биеккә күтәреп торучы. Жан-Клод Ван Дамга сәлам әйтәбез дип укытучысы булай. Кышлар кайта җылы яктан. Сосулькалар килеп төшә. Зур. Кемгә нәрсә? Хор ишелеп төшә теге түбәләр. Зур тавышлар шул. Бөтен иселкенеп тора ди вакытта. И балалар сөенә безнең обычно шулай. Ишелеп кар төшкәндә. Булды биттеме? Шымнан балакаем нишкә билләреңә минем күлмәгемне кимәсин авыр йөкләр салып иңнәреңә. Европа сыйфаты, экологик чиста катлам, озак һәм җайлы куллану, булар барысы да Кукмара савыт сабалары. Кукмара фирма кибетләренә рәхим итегез. 8 333 93 45.